шифата бар күк. Соң мәртәбә, соңғы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч кенә аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә, татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды.